Көзілі күн ел күзгісі. Көзілі fikir yüzağına söz aşkışı. Canlı söylem, ihlas aralaşıp, көзге көз қарашып тапшыруында. Hürmetli televizor қараушылар, көзге көз қарашып тапшыруының шираттағы шығарылышын тәқдим етеміз. Мен оның авторы һәм алып барушысы Зифан Агаева. Хайырлы сәғатта дип эндәшәм сезгә, якынрак елышыгыз, кызыклы тапшыру булачак. Гомерләрең кыл өстендә калгач, аурулардан жафа чигеп арыгач, соңгы өмет дип сиңа килдем. Җиһаннарга тоташ жанны күрдем. Кем икән ул дисездер? Әйе, безнең якыннар бар, туганнарыбыз бар, газизләребез бар, әти-әниләребез бар. Безнең өчен бик күп халык кайгырта. Ләкин сәламәтлек сагында кайгыртыр Аллаһы Тәгаләдән кала. Мөрәҗәгать итәбез табибларга, бик күп йөрибез, бик сирәкләр дип әйтер идем мин. Халыкның әнә шул интегү юллары үтә йөргәннән соң, ата-бабаларыбыз, бабаларыбыз гөреф-гадәтләре буенча кемдер кемгәдер мөрәҗәгать итеп, кемдер әби-сәбигә бара, имтымшыларга юл ала. Кемнән дә булса берәр җиңеллек килмәсме дип, аурулардан азат булыйм дип көннәре хөкем сөрә. Татарстанның Кукмара төбәгендә туып үскән һәм инде бик күп авыртынулардан байтак халыкка азат булырга ярдәм итә килгән, күңеле саф, җаны изге булган Рафик әфәнде Миникаев белән очрашудабыз. Сәлам юлладык, Рафик әфәнде. Хәлләрегез әйбәттер дип ишетәсе килә үзегездән. Минем Аллаһка шөкер инде. Чәчәкләр белән әйләндереп алынган шундый махсус бинада рәхәт итеп очрашуда утырабыз һәм сезгә беренчедән рәхмәт әйтәс килә ризалашкан өчен. Чын-чынында кешенең иң гомернең кадере алып барып соңгы көннә кадәр җитештерүче ул саулык, сәламәтлек. Аны сезгә аңлатып торасы түгел. Инде чын-чынында да кемнәрдер ышанып бага, кемнәрдер ышанмый. Ышанабыз шулай ук без табибларга да ышанып барасың. Иң ныгы без ышанабыз Аллаһы Тәгалә безгә, язмышыбызга ышанабыз. Һәм шулай ук шул рәттән кешегә шул бирелгән ышанмаска да үзеннән тора. Ышанмаска да мөмкин. Ышанасыңмы, ышанмыйсыңмы, бик күп нәрсәләргә җавап алып булыр бүген дип уйлыймын. Рафик әфәнде, менә бу тоемлау, кешеләргә ярдәм итә алу, давалау ысуллары, үзегезнең методика яшьтәнме ул? Ата-бабадан килгәнме, тамырларданмы сездә? Кайчан шундый көч барын үзегездә сиздегез? Бу хәлгә мин 1991 елны минем сеңлекәш мине бер җиргә укырга чакырды. Бу Киров өлкәсе Вятка авылы дигән шәһәрдә шундый бер укытучы группа җыеп, шушы теманы калкытып чыгарга, сеңлекәш чакырга инде ул күктәр турында сөйли башлагач, мин үзем дә башта шикләнеп куйдым инде. Кая күкләргә менәсең нитәсең инде, җирдә кеше. Мин гади җирдә эшләгән кеше инде. Табигать тирәсендә дә эшләгән кеше инде мин. Урман хуҗалыгында да эшләгән кеше, табигатькә якын кеше. Ну, сеңлеккә әйткәч бардым. Вятка авылы шәһәренә бардым. Беренче көннән үк безнең укытучы аудиториядәге безне күтәрде күккә. Шунда мин беренчеләрдән булып күтәрелдем. Күзне күтәреләсең. Теге күреп түгел инде, күз ачык хәлдә түгел инде. Тегендә күтәрелүгә мин күзне йомган хәлдә булса да бөтен нәрсәне күрдем. Үземә көч биргәннәрен дә белдем. Миңа күтәрелгәч, анда көч бирделәр. Мине тегендә күккә менгәч, ике кеше бик яхшылап каршылап, бер зур кеше янына бардылар, җитәкләп. Мин анда аңлашу инде сорау биреп була, аңлый алсаң аңлап та була. Мин үземчә инде мине нәрсәгә монда килдәр микән диде. Сорадым. Монда миңа каршы килгән зур кеше инде кулында балдак тотып тора иде. Мин үземчә уйладым инде, минем гомердә дә кулга балдак киеп йөргән юк. Бу нәрсәгә балдак миңа бирә микән дидем мин. Сорау бирдем. Миңа нәрсәгә бирәсез бу балдакны дидем. Алар аңлатты миңа.
Сезгә менә шушы балдак нигезендә көч бирәбез диде. Сез балдакка карап аңа өндәшәсез дә, ул сез әйткән бөтен нәрсәне эшли торган була диде. Әмер була инде бу. Әмер була. Әмер бирелә. Шуны эшләргә булдыра аласың дип. Тегендә балдакны алдым да инде мин, рәхмәт әйттем дә, аннары төштем. Җиргә төштем дә, хәзер шуннан соң озак та тормый, уже ачылып киттем. Кешенең бөтен гәүдәләрен теге ситтән торып, үтә күрә торган сәләткә килдем инде. Күп нәрсәне белә ала торган хәлгә килдем инде. Аннан әкренләп эшләп карарга булдым. Золлар җыя башладым, кешеләр кабул итә башладым. Шуннан китте инде. Үзегез менә бу хәлгә килгәнче, шунда укырга баргынчы үзегез соң сез. Шундый халык табибларына мөрәҗәгать иткән бар идеме? Үзегез ярдәм берәрсеннән ала алган бар идеме? Өстенлек бирә идегезме? Әллә башкаларга бөтенләй катгый рәвештә йөрмәдегез дә ышанмый да идегезме? Минем ышану түгел, мин бөтенләй аның исә нәрсәгә авырткан да булмады, йөргән дә булмады, больницаларга да йөргән юк. Мин бүгенге көндә дә больницада больничный листлар юк минем. Мин больницаларга йөргән кеше түгел. Димәк, Рафик абый, үзегезгә дә сез ярдәм итә аласыз. Дөрес. Мин әгәр дә үземдә берәр нәрсә булса, мин үзем дәваларга сәләтле кеше. Шулай да табиблар шундый көн килеп басарга мөмкин, менә энергетика көчле булып биреп, табибка мөрәҗәгать итәргә туры килсә, барыбер дә сез аларны хөрмәт белән карыйсызмы сез табибларга? Табиблар ул бит инде сезнең үзегезнең булмышыгыз. Шулай бит инде, менә халык безне караган халык әйтәчәк бит. Ничек инде ул бөтенләй менә табибны үтәреп куеп була, алып куеп була торган хәл түгел дип. Үзегез менә ышанмасагыз да аларга хөрмәт белән карыйсызмы? Мин табибларга ышану дигән нәрсә ышанам, не то что ышанам инде. Табигать ул аларга да ярдәмне бирә, тиешенчә. Ну, миңа генә инде күбрәк итеп биргән инде. Минем сеанслар вакытында врачлар минем ярдәмчеләр булдылар. Мин сеанслар уздырганда, монда биле сынган кешеләргә куелган гипсларны врачлар койчы белән үзләре кисеп салдырып, кешене аякка бастырганны карап торган хәлләр күп булды минем. Мин врачлар белән эшләргә яратам, наоборот әле фен белән эшләргә яратам мин үземдә. Фен булдыра алмый торган нәрсәләрнең күбесе миннән килә. Алар миңа мөрәҗәгать итсә, мин аларга булышырга сәләтле кеше. Димәк, табиблар да сезгә мөрәҗәгать иткәне бар. Күп. Ярдәм тиде дип әйтеп, рәхмәт әйтеп киткәннәре бар. Бар. Бик күп. Ана Рафик әфәнде, менә бар күңел белән күрә белү эшләр диләр бит инде, төрлесе бар бит инде. Халыкның әйтәм бит, безнең теге яклапта телевизор караучылар дөрес аңласыннар, ышанмау ниндидер храфатларга кемдер бара, кемдер саннар белән исәпли, бүген кемдер таш сала. Ул бик күп юнәлештә халыкның менә бу элегелектән калган ниләре, традициялар буенча яшәгәннәре дә без инде аны максат итеп куймыйбыз. Без сезнең күңелне дә аңлыйсыбыз килә. Кызыксыну уянды бездә, сезнең турында хәбәрдар булгачлар. Сез күз белән күрәсезме, күңел беләнме, кайсы сезнең органнар ярдәм итә менә шушы булдырыр өчен дәвалаучы буларак? Мин эшләгәндә күзне йомып та эшли алам, стена артыннан да эшли алам, кешене күрмичә дә эшли алам, бер дә белмәгән кеше белән дә эшли алам. Ерак чакрымнарга да. Чакырымнар миңа роль уйнамый. Космонавтның, күктә шөгәри торган космонавтның кабыргасы сыңган булса, мин аны моннан торып ялгый алам секундлар эчендә. Үзегезгә шулай әйткәнегез бармы, Рафик, моны эшләмә, шуны эшләсәң хәзер шулай булырга мөмкин. Андый нәрсә юк. Миңа Ходай Тәгалә үзе биргән көчкә ул мине абсурдайт әйтми, только ярдәм генә итә. Мин үзем теләгәнчә, ирекле рәвештә нәрсә телим, шуны эшли алам кешегә. Шулай да дәвалау вакытында табиблар да бу ягын булдыра алдым. Кайсыдыр табиб операциялардан соң йоклый алмый ятканы бар. Безгә әйтмәсәләр дә дәваланучыларга бу җирен дөресрәк эшләмәдем дип. Дәвалау процессында үзегезгә тәнкыйть белдергәнегез бармы, Рафик? Син бу җирдә нишләптер дөресрәк булмады түгел микән дип. Минем андый нәрсә була алмый. Шулаймы? Була алмый, монда автоматик эшли. Мин кирәк икән автоматикага куя алам кешене. Бер белмәгән кешене, бөтенләй күрмәгән кешене автоматикага куйсам, автоматика дәвалый, миннән башка. Алар әйтәләр бит инде, дәвалаучы менә сезнең кебек халык табибы дип, халык үзе биргән исем. Бу теге халык артистларга дәүләт бирә, башка регалияларны дәүләт күләмендә бирәләр. Монысы инде дәваланучылар халык үзе биргән, аңа без каршы килә алмыйбыз. Ул агым бар, һәм һәрбер дәваланган кеше, кемнәндер ярдәм алган кеше үзенең дәвалаучысына шундый исемне бирергә, ул хокук бар анарда шундый. Шулай бит килешәсездер. Менә сез ничек дип әйтим, менә
шыга дәүләт күләмендә законнар һәммәсе дә алдан күрәсезме шуны? Бу эшләнде бик дөрес булмастыр бит бу. Яки инде артка сүрәр бит дигән әйберләр, тоемлаулар да шулай киләме? Тоемлау түгел инде, закон чыккач, аны законны кабул итмичә булмый. Әгәр дә ул законга туры китермәсәң, яшәп булмый бит. Әзрәк кенә инде кысылырга туры килә. Мөмкинчелекләрне чикләргә туры килә. Но эшләп җиңел булмый инде. Рафик әфәнденең дин белән аралыгы ничек икән мөнәсәбәте дип кызыксынучылар булса безнең телевизор караучылар арасында. Дин ягына килгәндә, минем туры бабай, әнинең әтисе указлы мулла булган. Аның мәчеткә налог түләй алмаган өчен репрессия вакытында атып бетерәләр аны. Аларга җиңел булмаган иде, әниләр ятим калган, әтиләрен атып бетергәннән соң. Менә ул аларны нәрсә дип әйтергә дә белмисең. Аятлар, сүрәләр укыламы сезнең тарафтан, намазлар? Мин андый нәрсәләрне үзем белмим. Мин шуның өчен сорыйм шул. Юк. Кайбер кешеләр Мулла мәсәленнән булсам да, ул нәрсәне тотмыйм. Но мине йөрткән, минем водитель, Зиннур исемле җегет, узак еллар районда төп мулла булып торды. Хәзер көндә дә ул эшен дәвам итә. Минем сеанслардан мулла абыстай булып китүче очраклар күп. Бәлки чактан кемдер үзегезгә әйткәне юк идеме? Менә шул читтән шундыйрак тоемлаган кешеләр. Син ниндидер зирәклек бар, аерым бер синдә сәләт булачак. Ачылырдыр бер заман кемдер күрә бит. Әби сәбиләр арасында да бик шундый гына була торганнар иде бит. Әни төшендә әнигә әйткәндә, синең бу балаң бүтән төрлерәк була, үзгә бала булачак дигәндә. Ул хәтта кем уйлый инде. Бала туа инде, гади бала булып туган инде. Гомерләр уза инде, әниләр әтиләр мәрхүм инде ми. Хәзер ул аннан соң бит әти исән вакытта инде мин ачылып киттем, күтәрелеп киттем инде. Хәзер кешеләр белән эшли башладым. Күп җирләрдә йөреп эшләдем инде кешеләр белән, чит илләрдә күп йөргән кеше инде мин. Кайда ярдәм сорыйлар инде, шунда ярдәм итәм. Миңа кешенең национальныйсы байлыгы роль уйнамый. Бүген көндә минем җиңә алмый торган авыруларны мин бармаклар белән генә санарлык. Күбесен җиңдем дип әйтәм. Күбесен җиңдем. Миңа килгән кешене минем бер кайчан да борган юк. Теге җавап бирәсе булганга гына күрә кайбер кеше аңлатам инде. Сезгә ярдәм итә алам дип әйтмим мин аларга, эшләрмен дип кенә әйтәм. Аннары бар нәтиҗәсе килеп чыга инде. Шикәр авыруын, бик көчле авыруында аны беренче җиңеп булмый торган шикәр авыруында мин өлешчә җиңдем. Бармы шундый килеп әйтеп киткәннәре яки инде сезгә ишеттергәннәре төрле кеше бар бит дәваланучылар арасында. Менә мин барган идем өмет баглап. Менә килеп чыкмады, миңа файдагыз тимәде дип әйткән кешеләр бармы? Андый кешеләр күп була инде. Чөнки ул исемле кеше ерактан күренә. Аны обсуждать итү җайлы җиңел инде. Яхшы атка кала култагалар. Кеше үзенең гаебен таный белми. Кешенең яшәү рәвеше дөрес булмаса, аңа ярдәм авыр барачак. Менә бит ничек. Димәк, сез көч туплап затасыз икән амытагаларга, аннан минем ярдәмне бетерә. Ул да яхшы якка юнәлеш бирергә кирәк, сез җибәргән. Ул үзе үзгәрергә тиеш. Үзе үзгәрмәсә, минем ярдәм авыр барачак. Ул мине обсуждать итә башласа, мине сөйли башласа, ул автоматик эшне туктата ала. Монда бит менә безнең Худайның барлыгына ышанмаган кешеләрдә, нишәсәләрдә без Худай тарафыннан контрольдә кеше, без нәрсә эшлибез? Эшләгән эшләрдә, бөтен уйлаган уйларда безнең тегендә язылып барыла. Бер кайчан да сызылмый. Менә бар бит инде буыны тортучылар, шуннан эш күрүчеләр бар. Күз элек-электән калган бит. Алар барлар. Без бүген генә сөйләп утырган бер кемдә безнең менә телевизор караучылар әйтә алмый. Менә чыгып утырганнар, икәү ниндидер ясап утыралар, шундый тапшыру дип инде юк булган ул, булачак та бар ул әйберләр. Шунда безгә инде бер-ике чаклардан әйтә торганнар, кергәндә үк билде, менә мин килеп кергә син шул уй белән килгәнсең дип әйтте. Яки бурып чыгарды, син миңа ышанып килмәгәнсең, кирип тә турма дип әйтте диючеләр дә бар, ишеткән бар. Сез сизәсезме кеше килгәндә сезгә нинди өмет баглап килгән кешеләр арасыннан шын ышаныш белән кергән, үзегезнең ихатаны атлап, яки киресенчә буламы? Мин аларны белү бер нәрсә тормый инде.
Мен ул вопроска, ул сорауга игътибар итмим просто. Минем теләк кешегә булышуына ярдәм итү. Бик матур җавап булды, Рафик әфәнде. Чөнки дә кеше курка, куркыштан, төрлесен куркуыннан, үзенең куркуыннан сезгә мөрәҗәгать итә килгәндә, ул бүтән нәргә барса да шундый табибларга уйланганда куркыта, куркыганда шикләнү барлыкка килә. Әллә дөрес киләм, әллә дөрес килмим. Шикләнү барлыкка килгәндә, менә әле без әйткән халат барлык килә. Шикләнү барлыкка килсә, ышанмау барлыкка килә. Шулай бит? Димәк, сезгә килгәндә өмет дәваланырга өмет белән кирәксә, чиста күңел белән. Өмөтен алып та китә. Шул чиста күңел белән, өмет белән килгән кешегә ярдәм яхшырак тияме? Сезнең әллә ансы да сезгә Мен мөһим? ансы да бик мөһим түгел. Сезнең үзегезнең юнәлеш, сез бирергә дип карар кыласыз. Аңа Ул яхшы. эшләнә инде. Шул үзе. Ай. Кызыклы сөйләшү. Нинди төшләр керә икән шундый халык табибының төннәрендә? Мен төшне күрәсе килсә күрәм, карыйм, кино шикелле күрәсе килмәсә туктатам. Әтиәниләрне күрәсе килә диләр. Менә киткәннәрне Мен якыннан. әтиәниләре күрәсе килгән кешеләрне сеанс вакытында әтиәниләрен залга китерәм, алар белән сөйләштерә алам. Мен теге арадашчы. Алар миңа җиңел бирелә торган сораулар ала. Язмыш хәлен беләсе килеп кеше мөрәҗәгать итә. Миңа киләчәгемне әйтегез әле дип. Андый кешеләр бик сирәктер. Минем кыюлык җитмәс иде. Шулар арасыннан күңелләре кайтып киткән кешеләр күпме? Сез дөресен әйтергә теләгәндә барысына да дөресен әйтәсезме? Яки әллә ул сорый икән, бәлки аның язмышы кыл өстендә шул көннәрдә сез чынлап та изелеп барган кылны изеп кайтарсагыз, ул бит инде шуның белән тамам дигән сүз. Менә монда сез теге бу теманы или минем мөмкинчелекне белмәүне аңлата торган сорау килеп чыкты байны. Мин бит кеше арасыннан, Рафик әфәнде дә. Шуңа күрә теге яктагы халыкның үтенече буенча, килешү буенча сезгә сораулар биреп, җавапны аларның күңелен булдырырлык итеп сездән көтәм инде. Залда берәр кешенең язмышында мәшәкатьле нәрсәләр булырдай булса, мин аны үзем күрәм дә, кешенең гомерен озынайта. Каршылыкларны алып батырга сәбәп. Әйтегез дигәндә генә кыл өстенә булсын, әйтмисезме? Бүген иртәгә син юк булырга мөмкинсең. Юк, аның ансын бик сирәк вакытта гына әйтәм. Минем бер генә тапкыр булдым ди, бер генә дип, берничә мөмкиндер инде. Бер кыз килде миңа монда. Әбисем больницага салган Казаннан. Больницага салгач бит инде өмет көтә ул. Әбисем ничек исән сау чыгамы ди. Мин аны сорадым. Мин каты итеп әйтсәм, ризамы син дидем. Риза ди, Рафик абый кәләмин ди. Тагын бер кат сорадым. Ризамы ди. Риза ди, Рафик абый ди. Ярам әйтәм риза булса, әбиең 2 көннән үлә дидем. Әбисе 2нче көн үлде, ул кыз миңа шалтыратты. Мин әйтәм, мин сиңа кисәтеп куйдым. Үзең кызыксандан диде. Ул теге андый үлүләрне мин бер кайчан да әйтмим аны. Бу просто үзе бик төп чөнгәч инде бу кыз. Һәм шулай булды дамы? Шулай булды инде, үзе шалтыратты, аннары миңа шалтыратты. 2нче көн Нәби үлде ди. Мин әйттем, син кисәттем сиңа диде. Мин әйткәч ул ялгыш була алмый. Рафик әфәнде, менә миндә шундый сораулар журналист буласак кызыксыну күбрәк бит инде. Сезнең янга без чынлап та бит инде ниндидер бер мөгъҗизәле нәрсә белән очраштыра торган әйбер дип кирдек бездә. Башкаларда килгән кеше шулай киләдер, теге авыру булса да кемдер ханатланып керә. Мин төрле яклап уйланып утырам, сезнең белән яшәгән тормыш иптәшенә җиңелме, авырмы мондай кеше белән яшәргә? Сез бөтен әйберне турыда белеп торасыз. Ачу килгәнне, кашан ачу килергә мөмкин икәнне белеп торасыз. Кашан килешмәгәнне күңел белән сезнең ниндидер адымда килешмиме күреп торасыз. Бу менә тормыш эчендәге дөрес сорау буймы? Без менә хәзер киләсе атнада безнең бергә гомер итә башлаганга 40 ел була. Безнең бер тапкырда семьяда тавыш чыккан юк. И кыз бала бит, кыз бала ул сиңа ышанып чыга бит тормышта. Аны гомер буе поддержать керек, ярдәм итәргә кирәк. Аннары барыбызга да кызыклы сорау. Бит инде Ванга дидек, Ванга турында да, Ванга үзе исән чакта бигүк тасвирлап әйттермәделәр, бигүк сөйләтмәделәр. Хәзер инде фильмнар төшерәләр, хәзер инде күбрәк сөйлиләр дә кебек инде. Ул менә шулай әйткән булган, теге дәврдә шулай әйткән, нишләп Ванганы тыңламадылар икән диләр. Кешенең бит менә мин дә ярым шаяруга да бурып җибәрәм. Сәләтле кешеләрнең күп вакыт үзенең аңа биргән вакыты үткәннән соң кадерли торган. Гомумән безнең җир өстендә шул. Дөрес. Шулай бит. Дөрес фикер. Менә шуңа күрә сездән шундый сорауда ахыр заман дибез, алда
безне ниләр көтә дибез, куркыталар, ана 2000 елны җир убыла, тегеләй булырга мөмкин фәлән дигән. Без әле куркмый яши алабызмы үзебезнең җир өстендә адам балалары? Ахыр заман дигән әйбергә сез ышанасызмы? Бу турыда сез берәр ни безгә әйтә алмыйсызмы бүген? Туган телне караучылар әле тында алмыйлар, мин сизеп торам. Аның кадер Ванга турында әзген аңлатма биреп китәм инде. Ванганың аның теге кеше нин кеше ади кеше булгач аның сәләтен белә алмый. Ул миңа аның сәләтен белү бернәрсә тормый. Ванга нәрсә өчен бик югары дәрәҗәдә күтәрелде? Аны беренче хөкүмәт реклама ясады. Аның акча эшләре өчен хөкүмәткә. Ул төш күреп, төшне расшифровать итәргә генә өйрәнгән кеше ул ич, бөтен нәрсәсе юк. Сез аңа карата шулай. Аңа карата шулай түгел, ул шулай инде. Ванга минем көч белән Ванганың көчен чагыштырсак инде, ул минем янда яңа туган бала инде. Ә сез ничек үзегезгә шундый бәя бирәләсез? Менә шундый дәрәҗәдә бәя бирәсез, мин бөтенесендә булдыра алам дип. Куркыныч түгелме бу яшәргә? Минем турыда яңадан 100 елдан соң, 1000 елдан соң дальше сөйләячәкләр. Мин җир шарында менә бу вопрослар буенча, сораулар эшләү буенча җир шарында первый лицо. Мин ана карынындагы балага киндеге шырны алган баланың киндеген читтән торып салдырам. Аны җир шарында бер кеше яши алмый. Рафик әфәнде, менә бар бит инде мәче шураса юлга чыкма, кире борылып кер. Шуннан берәр унытсаң кергәч көзгегә кара. Шуннан сишәмбе көнне эш башлама. Шундый сынамышлар, юрамышлар без дөрес ышанабызмы? Аның өлеше дөрес ул. Но сишәмбе көнне кеше дөрес санамый. Мин сишәмбе көнне наоборот яхшылык сишәмбе көнне. Ул нидә? Вах, молодец, менә бит. Минем дә шулай. Карагыз әле, менә Сишәмбе иң әйбәт көн атнаның көне. Мин сишәмбе көнне минем менә үзем генә белән 1 2 3 4 5 язмыштагы хәл иткеч мәсьәләләр минем сишәмбе көндә яхшы якка үзгәргән. Кеше просто андый кайбер теге нечкәлекләрне белеп бетерми инде ул. Но монда роль уйный бузык дигән нәрсә. Кешенең гәүдәсен бузык капласа, аның бер эше дә эш була алмый. Бер планы да барып чыкмый тормышта. Рафик әфәнде, менә бөтен бүген куптарылып кына барда килә алмый, кемнең нинди сәбәпләре бар сезгә? Шулай бит инде килә алырга теләк белдергәннәр үзләре барып юлын таба, ничектер эзли, табалар. Шулай бит. Ә менә ерактан әле әзрәк аңлатмалар кертик әле ваграк дәрәҗәдә безгә, безнең өчен вак була ул. Менә киеренкелек, нерв киеренкелеге, стресслар дибез. Бүгенге вакыт нык тиз шапкан заманда безгә иң мөһиме шушы нерв киеренкелеге кымаушалый. Бездә стресслар, көнен-көнгә балалар белән мәш киләбез, гаилә белән мәш киләбез. Түземле булыр өчен, сабыррак булыр өчен көндәлек тормышта азгына киңәшләргә алыйк әле сездән. Нинди булырга кирәк? Нишләтергә үзеңне? Ничек кулга алырга? Капыл килеп бәрелгәндә кайгы нишләргә? Менә шушы әйберләргә бик ашыклык кертеп китәсе килә шәхсән үзем өчен дә. Мин менә стрессның гәүдәгә зыянын гына кыскача аңлатып бирәм. Безнең тормыштагы стресс көчсезләнү аркасында без гади кеше 30 ел гомерен югалта. Стресс аркасында. Бөтен гәүдәне тарата. Сәламәтлекне бетерә. Шуның өчен аны әйләнеп узарга тырышырга кирәк, игътибар итмәскә кирәк. Әгәр килеп бәрелсә, бу ситуациядә очракта дибез инде ничек үзеңә андый, менә андый очраклар булса, күп кеше миңа килә, мин ул ярдәм итәм. Менә ир белән талашкан саен Рафик әфәндене эзләп Татарстанга килермибез бит. Шундый очракларда өйдә торганда, "Эй, Рафик абый шулай дип әйткән, түземлерәк булыйм әле" дигән нәрсә эшләп була? Үзеңә үзең. Аның шуннан торып та ярдәм ала аласың инде, инде ятып та. Минем менә бүген көндә минем ярдәмне мине күрмичә алучы кешеләр бик күп алар. Башкортстанга мин туры юл ачып, Рафик абый без көндә безне теләп утырам. Киеренкелекләребездән, стрессларыбыздан саклап, безнең читтән генә Башкортстанда бик хөрмәт белән шул якка карап торабыз дигән кебегрәк көч алып кайтып китәсем килә. Менә без хәзер инде танышкач, минем шушы матурлыкны үземнең Башкортстаныма җиткерәсем, ишеттерәсем килә. Чөнки чын-чынында шаяру катыш булса да җитди мәсьәлә, тормыш ыгы-зыгылы бит. Әлеге вакытта бигрәк тә килешәсездер минем белән. Бик ыгы-зыгылы тормышта яшибез. Бер-беребезгә мөнәсәбәтебез, бер-беребезгә караш. Менә яшьләр ипотекалар алалар, кредитларга чумдылар. Нәрсә дип әйтер идегез?
Моны мен гади генә әйтәм инде, безнең илне дөрес идарә итмиләр шуны. Кешене андый хәлдә тотарга ярамый. Безнең 145 миллион кеше бар, шуның 40 миллионы кредитта утыра. Кеше кешегә карап йөгерә, кредит алырга, түләргә мөмкинлеге юк. Мен монда беренче планга куям кешене тәрбияләү, детсадтан алып чыгам. Табигатьтән көч алабыз бәләкидән. Мин үзем шулай, мин агачларны кочаклап йөрим, урманнарга барсам, кайсы агачтан нинди беләм үзем хәтта ничек ярдәм иткәнен, һава, суларыбыз, табигатыбыз белән Башкортстан, Татарстан яшәгән кешеләребез беләбез, бер төрлерәк безнең халат. Шулай бит инде. Менә шушы табигатьнең нинди көчләренә таянасыз? Табигать үзегезгә дә шуны биргән бит. Табигать биргән бит Рафик әфәндигә шундый кешеләр. Монда мен менә бу табигать көченнән файдаланума или энергия белән гәүдәне тутыруга мен бик риза түгел. Ни өчен? Кеше белмичә гәүдәне энергия белән тутырса, хотя бы агачтан ярдәм сорап или любой нәрсәдән сорап инде кояштанмы, берәр гәүдәнең берәр җирендә пробка булса, ширак булса, ул уза алмый. Кеше үзен энергия белән тутыра да хәлсезләнә. Совсем китеп бару бар. Бу дөрес эш түгел. Кешенең аңсыз рәвештә энергия белән гәүдәсен тутырырга мин риза түгел. Рафик абый, гел телевизор янында утырып кына энергия тутыра башларлар. Кешебез инде хоть шул яктан файдаланып дип табигатькә чыгабыз бит. Бөтен көч белән мин шулай йөрим табигатькә чыгып. Артык маварга ярамый. Аз күләмдә. Аллага табыну. Мәсәлән, Аллакаем коткар мине, менә шушы мине юлларымны аш дибез. Дөрес. Аның аты дөрес ул, но бит сезнең информация тегендә узмый. Менә сез моннан торып инде җитәкчеләргә шалтырата аласызмы? Рафик әфәндигә әйтсәм, миңа хәзер җитәкчеләр белән бәйләнешкә кертә. Югарак. Югаррак белән дә. Була алмый. Була алмый. Признавать надо честно. Ходай Тәгалә бит ул югары инстанция бездә. Аннан түбән. Юк, мин Ходай Тәгаләне Андан түбән җитәкчеләр белән бәйләнешкә керүне. Җитәкчеләр дә шулай. Җитәкчеләр аларның үзләренең помощниклары бар, шулай ошагында информация алалар. Рафик әфәнде, җитәкчеләр күп мөрәҗәгать итәме? Ныгымман күбесе аның Аллага да ышанмаучылар бар арада. Мин барысын да әйтәм. Дөресен әйткәндә бик күп түгел. Бик күп түгел. Алар үзләрен теге артык Тәкәббер булганга. белемле дип саныйлармы инде? Или бүтән яктан ярдәм алабыз дип саныйлармы? Мин үзем дә аптырыйм инде. Менә монда миңа килеп инде. Мин минутлар эчендә эшли торган эшләрне кеше азапланып больницаларда йөри дә шуннан совсем китеп тә бара. Гади нәрсәне килеп менә мине бер сеанска килеп тикшереп карый белми. Мин тикшереп карарга мөмкинчелек бирәм кешегә. Ират белән җиңел эшләргәме хатын кыз? Миңа без разница. Мин бит ярты җир шарына әйләнгән кеше. Менә хәзер бүген көндә уже мин международный аренага чыгарга әзерләнәм, әкендә уже халыкара интернет буенча мин кешеләр кабул итә башладым. Менә табигатьтән бик күп энергия алырга ярамый дигән сүздә яңгырады бит инде. Үзе кайда ял итәргә яратасың, Рафик әфәнде? Безнең миллионлаган кешеләр җир шары буенча ул күп инде, бик күп кеше диңгезгә кызыга инде. Диңгезгә, тузлы суга, айвандагына түгел, безнең Оренбург тамында теге Тоз күле? Тоз күле бар, анда баралар. Бу дөрес юнәлеш түгел. Ни өчен? Тузлы су, менә бу тирене, защитный слой кожаны разрушает. Аннарында диңгез һавасы, морской воздух, соленый воздух. Туз белән шикәр кума. Аны бөтен кеше медицинада отрава дип әйтә бит инде. Без анда отрава сулыйбыз, морской воздухны. Кала кояш инде безнең. Кояш белән тоже бик не увлекаться димәм мин. Ни өчен? Кояшта кызынсаң, рак кожи булырга мөмкин. Ана Австралиядә сеанслар бергәндә мин беренче тире рагын кабул иттем. 95 елны. Анда медицина кояшта кызынырга рөхсәт бирмәй халыкка бөтенләй. Кешене саклый. Хәзер монда да уже тире раклары килә башлады миңа. Но мин аларны давалыйм. Но хикмәт анда түгел бит. Лучше ватылмаска, чем ремонтлаганча. Рафик әфәнде, бөтен халык аптырап, төрле сорауларга җавап эзләп карый бит инде. Экстрасенслар белән ничек мөнәсәбәтсезлек? Алар бит бөтенләй икенче гамәлдә. Менә телевизион тапшырулар бар, хәтта цикл тапшырулар бар. Әллә кемнең баласы кайчандыр үлгән, шуны эзлиләр һәм шуның табу юлларын 5-6 экстрасенс бастыралар да, кем җиңә, хәтта бәйге үткәрәләр. Моңа ничек карашасыз? Мин ул минем өчен түгел, минем өчен түбән дәрәҗә инде. Ә бит шуны дәүләтчелек күләмендә булган безнең зәңгәр экраннарга да чыгаралар. Ул дөрес юнәлеш түгел инде. Аның белән шөгыльләнүче органнар бар. Алар арасында шын экстрасенслар булырга мөмкин.
Буларга мөмкин инде. Ну, аларның Аларда бит табигатьтән ниндидер bir Юк инде аларны мин үзем белән чагыштыра алмыйм. Алар миңа яңа туган балалар инде. Мин эшләгән эшнең алар бер өлешендә эшли алмыйлар. Сез үзегезнең ничә ел яшисене беләсезме? Беләм мин кайчан беләсең? И бөтен кешенең секундсында мин белә алмыйм. Ул вопрос түгел миңа. Ул гади сораулар. Минем бит мөмкинчелек чиксездер. Кыен түгелме? Юк, нәрсәсе мин гади итеп Бара берде дә белгәч. Бу бит минем көч түгел бу. Менә Ходай Тәгалә биргән көч бу. Мин баягынак биргән сорауга җавап алмадым. Кайда ял итәргә ярата? Кавказ. Менә шунда барабыз хәзер дип әйтсәк, Кавказ. Кавказ. Ансы- Ни өчен Кавказ? Ни өчен? Систа һава bütün ашаган үсемлекләре дигәндәй, анда маллар ашаганнарда ит ашасаң да идеальный чиста. Мин диңгездә күп ял иткән кеше. Ну диңгезгә мин барам нәрсә өчен? Ял итәр өчен түгел. Анда теге балык тутара кызык, шуңа гына барам. Сәламәтләнү үзәге ул төп менә әле әйтелгән фикернең дәвамы дип әйтер идем. Әйе. Рафик әфәнденең иҗат кешесе булсам, мин иҗат лабораториясына юл алабыз дип әйтер идем. Инде аның күңеле белән аның сәхифә дөньясына, шифалану, дәвалану дөньясына кирик дисәк, менә безнең алдагы тапшырубызның дәвамында шул тарафларда җәмәгать сәламәтләнү үзәгенә юл алачакбыз. Хөрмәтле телевизор караучылар. Бу җегет безнең әле ул хәзер үскән җегет инде 94 елында мин Казанда золда сеанслар уздырганда кеше кабул иткәндә аның әтисе миңа ярдәм сорап килде. Комсомольский кинотеатрында ул бала туганда 8 көн аңсыз яткан. 8 көн аңсыз яткач 9нчы көнне врачлардан ярдәм ала алмагач миңа ярдәм сорап килде. Әтисе мин Ситтән торып эшләргә сәләтле кеше булганлыктан, ситтән торып диагностировать иттем. Таптым гаебен, ни өчен бала аңа килә алмаган, врачлар нишләп ярдәм итә алмаган. Врачлар аны өстәмә теге аппарат нигезендә генә тотып торганнар инде. Аппарат ярдәмендә сулыш биреп кенә тотканнар. Мин әтисенә аның ул җегетнең Сиратсыз микрофонга кирип, миңа мөрәҗәгать итәргә мөмкинчелек бирдем, тыңладым. Ул аңлатты миңа ситуацияны. Бала туганнан 8 көн буе сулый да алмаган, күзләре дә ачылмаган, аңсыз хәлдә яткан, аңа килә алмаган. Әнисен аның ул вакытта аның Ильянисен күчергәннәрме, бала шушы больницада калганмы, мин аларны теге бик төгәл белмим инде. Аерганнар әнисен. Мин гаебен таптым да баланың нәрсәдә икәнен сразу булыштым да әтисен җибәрдем фойега, шалтыратырга больницага. Әтисенә кисәтеп куйдым. Врачлар алар теге андый читтән торып ярдәмгә ышана алмыйлар бит, берничек тә. Мен әйтәм, менә шулай, мин шуның сеансларда булдым. Дип аңлатырсың врачларга дидем. Ул телефонга төшкәч аңлаткан инде. Ну врач ышанмаган инде, ансы аңлашыла инде. Барыбер әтисе минем исемне наставить иткәч инде, теге таләп итеп сорагач врачтан, ул палатага кергән. Палатага керсә, бала күзләрен ачып җибәргән и үзе сулыш ала башлаган. Менә бу баланы 9нчы көнне булгач, без аны 9-дневный ребенок дип әйтеп киттек инде, үзебезнең 9нчы көн мин аңа җан биргәч, ул бүген көндә исән әнә, алар хәзер Чаллыда тора. Бу 17нче елдан алар миңа монда сеанска килгәннәр, рәхмәт әйтеп килгәннәр. Баланың бөтен ягыннан да тәртип. Әбисенең теләге булган инде җегеткә минем исемне бирергә. Мин каршы килмәдем инде. Аннары алар аны әнисе икенче исем бирергә, Гадел исеме бирергә дип сөйләшкән булганнар инде. Ул җегетне Рафик Гадел дип бириләр исеме. Ну, документта язылган Гадел инде. Мин аңа тоже каршы килмәдем инде. Менә хәзер икенче фотография күчәбез монда. Бу ханым Чаллыдан
Әлфия исемле. 59 яш, хәзер аңар 60 инде. Бу минем Шоллыдагы сеанслар вакытында 94-тә минем сеансларга килгән. Аның авыруы Красная Волчанка. Красная Волчанка медицина өчен бик давалап булмый торган авыруларның берсе. Аның нәтиҗәсе күз алдында. Ул авырудан арынган. Миңа ул бик җиңел. Мин бер сеанста Красная Волчанканы лечиттем. Бер сеанста. Аның даже кешенең килеп утырса, әйтеп тору да кирәк түгел авыруны. Ә врачларга ул лечить итеп булмый торган. Монда тагын монсында әйтеп китегәндә, монда бер олы апа күренә. Бу Лейла апа, минем сеансларга йөри торган апа инде. Бу апаның бер почкасы туганнан бирле менә мондый кичкенә сикләү хәтлегенә булган. Кичкенә сикләү хәтлегенә булган бер бүйүре. Минем сеанслардан соң бүйүр нормаль хәлгә килгән, үз функциясын үти башлаган. Бу бөтенсе тикшерү узган кешеләр бөтенсе врачларда. Менә монда бер фотография безнең тагын бу 17 елда төшкән бер апа кызы белән килгән. Алар тумышы буенча Актаныш районыннан 94 елны Шоллыда минем сеансны алган ул апа. 94-тә бала табып, балалары аның үлә торган булган. Бала алып кайта алмаган. Минем сеанстан соң бала алып кайткан. Менә ул баласы монда кызы, аңар хәзер 24 яшь, ул үзе тормышта инде. Ана шул кызын күрсәтергә дип алып килде ул миңа 17 елны. Менә бу фотографиядә безнең Ирек Валиевлин дигән җегет Татарстаннан, Зеленодольский шәһәреннән. Ул миңа килгәндә аның цирроз печени, бавыры тараладыр, бавыр рагы дип әйтәбез инде аны. Врачлар тарафыннан ярдәм ала алмагач дип әйтмичә булмый иде. Миңа мөрәҗәгать итәргә мәҗбүр булдым. Килгәндә күзләре сапсары иде. Күзләре сапсары иде. Мин аның белән залда берничә минут эшләдем. Күзләре сразу үз төсен алды залда. Бүген көндә исән-сау яши. 2 елдан артык нормаль яши. Әле менә тегатнада сеанста булды, хәлләрен сорадым. Сәламәтлек ничек дип, борчушы органнарың юкмы дип, Рафик абый бөтенсе тәртип диде. Хәзер монсына күчәбез. Бу җегетнең рак легких, үпкә рагы, уң як үпкәсен аның алганнар операция юлы белән. Врачлар бүтән ярдәм итеп булмый берничектә дигәннәр, үзләре әйткәннәр. Бу җегетнең үзенә ул монда килде хәлсез состояниедә, хәле юк иде инде. Аны озатып алып килделәр. Миңа мөрәҗәгать иткәч, кеше шаммаслык эшне булса да мин аңлатып китәм инде. Алынган үпкә урынына мин кешенең янына бармыйча, ситтән торып үпкә куйдым. Үпкә куйдым да, сразу шул минуттан ул җегеткә хәл кирип китте. Бүген көндә хәзер ул 11 ел яши. Бу фотографиядә безнең Кавказдагы туристлар 16 елның август айы. Бу фотография безнең Россиядәге иң зур телескоп, Карачаево-Черкесиядәге телескоп бинасы янында төшкән фотография. Монда туристлар арасында менә бу кызга безнең 90 яшь. 90 яшьлек апабыз автобуста үз хоты белән барып, үз хоты белән автобуста утырып, исән-сау әйләнеп кайттылар. Алар көн сайын Таусуында, безнең Таусуыннан төшә торган су инде территорияда, шул бассейнда сагат 6-дан, иртәнге 6-дан чыгып су куйна иде. 90 яшьлек апа. Сәламәтлекләре ныгып, настроенияләре күтәрелеп, әйбәт ял итеп, рәхәтләнеп ял итеп, барган группа бердән булып оешып кайттылар. Рәхәтләнеп ял итеп кайттылар. Күп җирләргә йөреп ял итеп йөргән кешеләр яңадан гел шушында гына киләбез диләр. Ошаталар бик тә. Менә бу ханым безнең Шувашиядән, ул ит кискәндә бармагын үзгән, балта белән. Күренеп тора ич. Бармагын үзгәндә заражение китте гәүдәсенә. Врачлар да укол казып карадылар. Мин дә азапландым. Минем сабырлык җитте инде, шуның аркасында бу ханымның
Ну, сәламәтлеген саклап калдык инде, исән калды. Нәрсә өчен мин ул җәмәгатьтә дәвалау үзәге ачтым? Мин бит гомергә килгән кеше түгел. Миннән башка, мин булмаганда, теләге булган кеше үзенең сәламәтлеген ныгытырга, шунда барып сәламәтлеген алып кайтсын өчен. Бу киләчәккә эшләдем мин. Киләчәккә тагын бер сорау җибәрик әле. Яңадан Рафиклар туаламы җир өстенә? Бу берәү генә. Аннары киләчәккә дигәндәй, ул урынны мин аны сиксезлеккә хәтле бөтен аның территориясе дәвалай торган итеп куйдым. Рафик абый, мин хәтта кыюлык алам, оҗмах, тамук бар. Сез моны ничек күрәсез? Миңа киләләр туганнары, әтиләре үлгәннәре. Әйе. Аларны ярдәм сорап киләләр. Әтиләре, нәниләрен, туганнарын тегеннән чыгарып әйбәт ергә урнаштырырга. Мин аларны шыяла торган кеше. Рафик абый хәтта кызлар кияүгә чыкканда чыгаргамы, юкмы дип мөрәҗәгать итүчеләр дә булды. Бик күңелгә атмаганларын әйтеп җибәргәнем дә булды. Чыкма, бәхетсез буласың дип. Менә шундый үзегезгә ни аласыз? Ничек булдымы чынлап та кызлар хәтта сорап киләләрме? Ул күп Башкала кебек. гел кабатланып тора. Андый вакытта мин бит совестны сатмый торган кеше. На совесть эшне эшлим мин. Чиста күңел белән кешегә ярдәм итәсем килә минем. Кеше бит ул беренче адымны кияүгә чыгуны ялгыш дисә, гомер буе азаплана. Ә мин аларга беренче адымны дөрес атларга юнәлеш бирәм. Шулай ук Рафик әфәнде ялгызларны кавыштыру очрагы да бар. Минем фотосурәтләрдә күрдем. Ялгыз җәмәгать сәламәтлән үзәгендә танышкан пар да бар. Анысы да бик кырланып сөйләдегез. Монысы инде бигрәк тә яхшы күренеш. Һәм тапшыру ахырына якынлашканда сәламәт булу өчен шулай да табибларга да мөрәҗәгать итмичә, бәлки теләгән кеше генә бит барысына да бара. Халык табибларына да мөрәҗәгать итмичә, кеше нинди булырга тиеш? Башкортстан тамашачысына әйтеп үтегез әле. Рафик әфәнде. Кешенең беренче тәрбиясе буенча әйбәт тәрбиядә булырга тиеш, чиста күңелле булырга тиеш инде. Теге мин булышам дигән кешеләрнең теләсә кайсына йөрүсе түгел, ул факт инде. Безнең арада андай теге дөрес юлда булмаган дәвалаучылар да күп. Алар әгәр дә миннән килеп сорасалар, аңар барырга ярым юк. Сезнең гомумән карашыгыз нинди? Менә ул сүзне әйтәсе килми, мин бик өнәмим. Мин барасым килсә барам, беркем дә кыстамый бит. Барасым килмәсә бармыйм халык табибларына. Һәркем шулай булырга тиеш. Ләкин авызыңны ачып, кем турындадыр файдасы тигән, тимәгән, хәтта кыюлык алам шундый сүз әйтергә шарлатан дип бер-берсенә пычрак яудыручылар сезгә карата да булмый калмагандыр. Сездән башка халык табиблары, анда бармагыз, йөрмәгез, ул шундый фәлән дигән, мондыйларга карашыгыз ничек? Минем 100 кешедән 99-ы барбер әйбәт нәтиҗә алып китә. 27 елдан артык эшлим инде мин бу эш белән. Ярты җир шарын әйләнгән кеше мин. Хәзер бүген көндә халыкара интернеттан, бүген көндә минем Германиядан немец чыкты инде. Франциядән чыктылар, әтиле, сеңелле, Италиядән. Хәзер Япониядәге 64 яшьлек мужик, больницада ята торган мужик. Үлгәнче дип, уже виза ясый монда киләсе килә. Мин читтән торып дәвалый алсам да. Тегеләрнең бөтенсен читтән торып дәвалый алам мин. Күбесенең монда мине килеп, күреп дәваланы сазар килә. Мин аларның бөтенсенә ярдәм итәм. Менә шундый кеше белән очраштык бүген. Мин шәхес дип әйтер идем. Шәхес исемен алып була яулап, ләкин халык табибы исемен бернинди биеклекләр белән дә үлчәп булмый. Кеше үзе генә әйтә, күңелендә, миңа калса кычкырып әйтергә кирәкми, бөтенесе исеменнән халык табибы. Син ниндидер ярдәм тапкансың икән, үзең өчен үзең биеклек биргән халык табибы булырга тиештер. Инде миңа бүлгән, туган телгә бүлгән вакыт өчен рәхмәт әйтеп, Рафик әфәндегә башлап киткәндәге җылы сүзләрен, фикеремнең дәвамын калдырасы килә. Дәва шифа ак кешеләргә күмеп, язмыш карарларын тараттың. Жаным белән, тәнем белән бергә аң дәрәҗәләрен агарттың. Яшәүләрдән ваз кичкән җаннарның кабат кайтарасың тормышка. Аллаһ биргән бөек исемле син, халык табибы син тумыштан. Күзләреңә сыйган күзләр иңе, күкләр иңе, йөзләреңдә кояш тупсасы, кешелеккә кирәк йөрәк өчен гомерләрең Рафик әфәнде озын булсачы.
Рәхмәт. Күбрәк булсын иде. Яктылык таратучылар җир йөзендә. Мин әйтмим, бу тапшыру, бу җылылык, бу матурлык реклама түгел. Әмма һәрбер кешенең күңеле бездә аз гына күләмдә Рафик әфәндинең кебек күкләр биеклегендә булмаса да чистарак, агырак булса иде. Күзгә күз карашып тапшыруның чираттагы чыгарылышы ахырына якынлашты. Күрешкәнгә кадәр.